Қайырлы күн, хөрмәтле райондашларыбыз, хөрмәтле социаль челтәрләребезне карап баручылар. Алдагы безнең тырыш хезмәтчәннәр белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Һәм аның чираттагысы Чулпан Агро фирмасында Ринат абый Абзалов. Ринат абый, хәерле көннәр. Исәнмесез. Ринат абый, менә сезнең яңа комбайн кайткан дип күрәбез. Бу комбайн кайчан кайтты әле? Беренче Кыш көне кайтты. Кыш алды. Кыш көне алдылар инде. Сез инде бу ел шушының белән Беренче мәртәбә булып Ринат абый, әзрәк үзегезнең хезмәт юлыгыз турында сөйләп китегез әле. 85-тән эшли башладым инде колхозда. Башта комбайн ярдәмчесе, аннан соң үзем утырдым. Аннан соң армия сафлары, аннан соң армиядан кайткач тагын шушында кайтып трактор, комбайн. Бу комбайнда 25 ел эшләдем. Бу механизатор. Үзегезнең хезмәт дәверендә иң күп икмәк суккан вакытыгызны хәтерлисезме? Күпме булды рекорд? 3нче ел бай. 3нче ел ай. Күләме күпме булган? 15 мең. 15 мең. Ринат абый, менә элегрәк нинди техникаларда эшләдегез? Менә Дон белән чагыштырганда хәзерге бу заманча Акрос комбайн. Нива комбайнда эшләдем мин. Аннан тракторларда гусеница 150 ДТ, аннан 1221 Белорус. Әле райондашлар күбесе безнең ишетеп күреп беләләр. Ринат абыйның әтисе, ул да бик яхшы механизатор. Исламдин абый, аны райондашларыбыз хәтерлидер. Ринат абыйга да шушы техника ярату, техникада мотор итеп эшләү Исламдин абыйдан киләдер. Әтиләр булмаса булып башлаган. Ринат абый, сезгә алга таба да уңышлар. Рәхмәт Мотор итеп, нәтиҗәле итеп, ватылмыйча, яратып башкарырга язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт.